Хәерле кич, бүген игътибарны мәгариф һәм мәдәният өлкәсенә юнәлтеп, замана укучылары белән дәрестән тыш чараларда катнашу тәртибе, мөмкинлекләре турында сөйләшербез. Балаларыбызның гел телефон, компьютерга ябышканнарына борчылсак та, аларга алмашка нәрсә тәкъдим итәргә белми аптыраган вакытларыбыз да еш була бит. Укучының мәдәни көндәлеге Татарстан Республикасының әһәмиятле мәдәни мәгариф проекты. Бүгенге көндә аның порталы 85 мең укучыны берләштерә. Аларның һәрберсе яшьтәшләрен үзләренең мәдәни сәфәрләре турында махсус сайттагы сәхифәләре аша таныштырып баралар. Әлеге проектның мөмкинлекләре, киләчәге һәм хәзерге балаларның кызыксынулары турында студиябыз кунаклары белән фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз, тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне тимәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр ул килешү, ә кызыл килешмә билгесе. Иң беренче чиратта әлеге порталны, проектны гамәлгә ашыручылар белән сөйләшеп аласы килә. Алсу, бу ниндирәк проект һәм аның порталы нәрсәдән гыйбарәт һәм аудиториясе нинди балаларга юнәлтелгән укучылар дигәч тә бит инде төрле яшьтәгеләре бар. Рәхмәт сорау өчен, хәерле кичләр. Укучының мәдәни көндәлеге проект ул республика күләм мәдәни белем бирү проекты инде безнең 2014 елдан бирле гамәлгә ашырыла. Әлеге проект башлангыч сыйныфлар өчен бердән алып 4нче сыйныф укучылары өчен ул аларның мәдәни үсешләрен, рухи үсешләрен, мәдәни кыйммәтләрен формалаштыру өчен эшләнгән, әлеге максатларны күздә тотып эшләнгән проект. Һәм бүгенге көндә менә 8 ел әлеге проект 8 ел дәврендә әлеге проект гамәлгә ашырыла һәм әлеге проектның брошюрасы басма өлеше 1 миллионнан артык балага тапшырылды бүгенге көндә. 8 ел гамәлгә ашырыла. 8 ел 2014 елдан бүгенге көндә 8 ел һәм менә бу басма проектның басма өлеше әле ул механизм, менә бу проектны балаларга башлап җибәрү механизмы гына. Чөнки әлеге проектның порталы бар, ишеткәнегез бардыр инде, миңа калсаның күбесе белә, культур дневник школьника РФ дип атала әлеге портал. Бу портал шулай ук балаларга яраклаштырылган һәм анда балалар бер-берсе белән нинди мәдәни чараларга, музейларга, китапханәләргә, нинди мәдәни чараларда катнашканнары турында уртаклашалар һәм бер-берсе белән республика күләм балалар, республика буенча бер-берсе белән танышып, әлеге үзләренең нәтиҗәләре белән танышалар. Күпмедер дәрәҗәдә социаль шелтәр дип әйтсәк тә була инде. Әмма бу социаль шелтәр 24 сәгать дәврендә аның модерация үткәрелә. Безнең проектның үзенең кешеләре бар. Менә бу порталны балалар нәрсә турында яза, нинди фотосурәтләр әлеге порталга куя, барсында тикшереп тора. Һәм менә шунда ук сорау туайм. 8 ел эчендә 8 ел гамәлгә куела. Нигә без аны менә соңгы елларда гына белә башладык? Ни өчен әкертен генә адымнар белән танытасызмы? Менә Луиза, синең балаларың бармы? Бар. Менә бу сиңа минус, димәк. 3нче сыйныфта укый менә. Нигә 3нче сыйныфта, димәк, ул синең 1нче сыйныфтан бирле балаң синең әлеге мәдәни көндәлекне ала. Нигә ул синең әни әйдәлек театрга барып? Нигә сорау түгел, бу беренче чираттан мәктәпкә сорау һәм укучыларга сорау. Мәктәп директорына сүз бирәләр. Ничек белмибез без әти-әниләр әлеге проект турында? Бу проект бит инде Алсу ханым әйтмешли, беренче класстан алып, 2нче, 3нче, 4нче класска кадәр алып барыла. Беренче класслар укучылары, балалар, алар инде үзенә бумажный рәвештә көндәлек ала. Алар ике телдә, бер яктан рус теле, икенче яктан татар теле һәм инде ата-анасы белән бергә, класс җитәкчесе белән бергә ул көндәлекне, менә шәхсән безнең балалар, безнең беренче класс балалар, ул көндәлекне төрле музейларга алып баралар. Менә булай пачкасы белән күтәреп, алар анда билетларны ябыштыралар. Алар анда үз биремнәрне эшлиләр, үз уй фикерләрен, хисләрен язып баралар. Ә инде 2нче, 3нче, 4нче класс балалары, алар шулай үз барган музей театрларын портфолио рәвешендә алып барырга мөмкин. Алар аннары конкурска да җибәрәләр. Һәм инде порталда да теркәләнеп, анда үз уй фикерләрен, үз кичерешләрен язып алып барырга мөмкин. Көндәлек тутырыр өчен бит әле мәдәни чаралар булырга тиеш. Рузилә ханым, сезгә мөрәҗәгать итәсебез килә. Безнең менә укучыларга барыр мәдәни чараларыбыз бармы? Театрда спектакльләр турында сүз бара иде. Музейларыбыз кызыкмы бүгенге яшьләр өчен? Башлангыч сыйныф укучылары өчен дип тә сызыкларга кирәк бит әле. Әлбәттә бар. Бу көндәлеккә килгәндә, менә сорау куйдыгыз, нишләп без белмибез дип. Шуңа әйтим әле, кемдер Казанда кинофестиваль барында белми ул. Бу кешенең үзеннән тора, белергә кирәк. Бүген бетереп ташлыйлар икән. Шушында.
Игътибарсызлар дип. Дәвам итегез, гафу итегез. Бу минемчә бу мәдәни көндәлек ул хәзерге Пушкин картасы барлыкка килде бит менә зураклар. Бу аларга бер әзерлек, димәк, безнең Татарстан күптән бу эшкә тотынган, ниндидер бер балаларны әзерләгән һәм ул чынлап да күп балага кызык. Бөтенсенә кызык булмаска да мөмкин, әлбәттә. Мәдәни чараларга килгәндә бездә бар. Һәрбер бала Әкият Курчак театрын ул үзенең икенче йорты итә ала. Анда шул кадәр күп әйбәт спектакльләр бар һәм соңгы елларда татарча спектакльләр анда бик күбәйде. Менә безнең Айдар Шәйхин тора музейларга барырга мөмкин, әйеме. Китапханәдә, милли китапханәдә бик әйбәт әйберләр бар анда хәзер. Кариф театрында берничә бик әйбәт спектакль бар. Менә бу бәхетле көнемгә кичкенә балалар өчен бик әйбәт спектакль. Яңа гына Тинчурин театрында Тылсымлы арена дигән бик әйбәт спектакль чыкты. Менә әлегә шулар. Бу хәзер бит инде каникул вакыты, бу әтиәниләргә бер төрле мөрәҗәгатьтә булып торсын, барырлык урыннар менә шушы исемлектә әлегә 3 театр әйтелде һәм менә Айдар Шәйхин җитәкләгән Татар китабы йорты дип әйтик инде. Милли китапханәдә әйтелде. Милли китапханә әйтелде шулай ук. Татар китабы йортында ничегрәк менә көндәлек күтәреп килделәр балалар. Инде бу теге минем өчен, шәхсән минем өчен, гафу итегез, урманга утын күтәреп барган шикелле, китапханәгә тагын бер китап алып килү. Алайда ничегрәк кулланалар, китапханә моңа ни дәрәҗәдә әзер? Ниндидер биремнәр тутырырга әйтгәндә, ниндидер квестлар бардыр бәлкем. Татар китабы йорты бит инде зур бер музей системасының бер өлеше дип әйтергә кирәктер. Шуңа күрә без мондый балалар белән эшләргә һәрвакыт әзер. Монда бер кызык факт, менә без филиал, шуңа күрә безнең үзебезнең рәсми мөхәребез юк. Ләкин менә шу көндәлек белән килгән балалар өчен махсус булдырдык мөхер, штамп. Без аларны көндәлекләренә шундый штампны Сагав Шәйф Камал музейдан килделәр дип. Без башлангыч сыйныфлар өчен тәкъдим итәбез остаханәләр. Безнең менә каникул вакытында көн саен диярлек бара ул, каллиграфия буенча остахана, чәй юллары буенча остаханәләр. Безгә әлбәттә Пушкин картасы белән хәзер эшләү уңайлырак, җәлеп итү уңайлырак, чөнки аның инде дәүләт тарафыннан бирелгән финанслары бар. Ләкин башлангыч сыйныф укучылары да, безнең балалар бакчаларына йөргән балалар да тәрбиячеләр белән бергә шушы остаханәләргә, мастер-классларга киләләр. Без экскурсиялар белән генә түгел, нәкъ менә шундый өстәмә белем ала торган, шөгыль булдыра торган чаралар ярдәмендә алар белән эшлибез. Без Айдар инде сезнең белән замана балалары турында күп сөйләштек, тапшыруыбыз кысаларында даими. Менә бу замана балалары өчен бүгенге музейлар кызыкмы соң? Алар менә теләп киләләрме, үз теләкләре белән, я булмаса менә укытучы әйткәнгә, әтиәни әйткәнгә генәме? Төрле бала бар шунлыкта. Ул беренче рәт әлбәттә гаиләдән тора, чөнки кайбер гаиләләр махсус балаларын кече яшьтән тәрбиялиләр. Ул театрга йөрү, анда концертлар залына йөрү культурасын булдыралар. Музейлар белән шундый ук хәл. Без менә күрә алабыз, кемдер музейга килгәч, беренче тапкыр килә мәсәлән безнең музейга, кемдер инде кайбер балалар безне өйрәтәләр. Безгә әйтәләр, бу әйбер сыйныф шундый булырга тиеш дип, менә искә төшәләр, кайбер экспонатлар турында белемнәрен дә җиткерәләр. Кылап саласызмы? Әлбәттә, чөнки алар бит алар безнең клиентлар, алар безнең тамашачылар, без аларга кызыклы рәвештә эшләргә тырышабыз. Төрле тамашачы бар һәм әйтергә кирәк, музейлар системасы яңара барыбер, безнең яңа проектлар пайда була әкренләп. Шуңа без инде үзебез тотырлыклы аудиторияны булдырырга тырышабыз. Бу көндәлеккә билгеләп куеп бару, ул берәйбер фикерләреңне язып бару, ул инде үзең өчен дә күпмедер файдасы булырга мөмкин, бигрәк тә инде башлангычта укыган вакытта. Алайда берәр төрле мотивация бармы икән? Менә порталны өйрәнеп утырган вакытта 200-дән артык конкурс уздырылды дип әйтәләр. Берәр төрле статуслар биреләме, берәр төрле бүләкләр биреләме, нәтиҗәләр ясаламы бу көндәлек тутыру нәтиҗәләре буенча? Беренче чиратта мин кайсы мәдәни учреждениеләргә бару турында сүз алып барыр идем. Без әйттек театр, кино, музейлар дип. Менә без Мәгариф министрлыгы Татарстан Республикасы Милли музее белән берлектә музей мәктәпкә дигән проект тормышка ашырып киләбез. Инде берничә ел рәттән. Бу балаларны мәктәп музейда гына кабул итү түгел, музей хезмәткәрләренең мәктәпкә чыгуыды. Менә бу проект кысаларында да балалар әлбәттә үзләренең милли мираска якынлыгын, мәдәни мираска якынлыгын үстерәләр. Аннан соң менә генә киләләрме, анда нәрсә белән киләләр алар? Экспонатлар белән әлбәттә, ул тематик чыгышлар дип атала. Әйе. Аннан соң Мәгариф министрлыгы тарафыннан ел ахырында иң яхшы укучының иң яхшы мәдәни көндәлеге дигән бәйгегә нәтиҗә ясала. Әле ул гына да түгел. Менә бу укучының мәдәни көндәлеге ул
тәрбия өлкәсендә мәктәп белән әти-әниләрнең бергә хезмәттәшлеген арттыра дигән сүз. Менә шуңа күрә тагын бер бәйгебез, ул мәдәнияткә иң якын әти-әни яки гаилә дигән бәйге. Без аңа да нәтиҗә ясыйбыз. Әлбәттә, бу бәйгеләрдә җиңеп чыккан балаларда, гаиләләрдә республика күләмендә үткәрелә торган махсус чараларга чакырып алалар. Менә сыйныф белән бергә бару инде ул әти-әниләр белән араны якынайта, шулай балалар арасында араны якынайта. Менә без үз заманда гимназиябыз белән бергәләшеп театрга йөри идек. Нинди күркәм традиция иде. Менә андый традициялар бүгенге көндә сакланып килә, мәктәп белән бергә каядыр бару. Сыйныф белән менә баралармы, еш баралармы? Без балаларны һәм инде ата-аналар белән бергә дә кем теләк белдерә, айга бер тапкыр төрле театрларга, музейларга җибәргә план. Бу сыйныф кына иде. Тулай мәктәп белән бару. Тулай мәктәп белән оешып пока бетереп булмый шул. Бала саны бик күп, 1400 бала саны, 1400 ата-ана булса, андый залларны пока сыйдырышлык театрлар безнең әле көнгә юк. Но монда театрлар гына түгел, бит музейлар гына түгел. Безнең бит Болгар музей комплексы бар, Свияжск музей комплексы бар. Ул бит тоже безнең мәдәниятне үстерә торган, тарихны белә торган, балаларга өйрәтә торган ачык һавада музей комплекслар. Анда ничегрәк барасыз? Менә ул бер автобус баланы каяда булса, чагыштырмача ярак юлга чыгу. Бер автобус кына түгел инде. Бер мәшәкать. Республика күләмендә бу ул кадәр авыр түгел. Министрлык тарафыннан методик ярдәмчелекләр бар. Бу яктан безнең барысы да бик этап дөрес эшләнгән. Монда инде ГАИ тарафыннан да, министрлык тарафыннан да, безнең управление образования, Казан шәһәр управление образования тарафыннан да барысы да киләнгән. Монда республика күләмендә балаларны автобус белән экскурсиягә чыгарып җибәрү бик тә авыр түгел, ул җиңел. Баланың һәм ата-ананың теләге һәм инде оешып җыелуларыннан тора. Оешып җыелуларыннан тора. Без бит аны Кемнәр булырга тиеш инде? Ата-аналар, укытучы, бәлки полиция хезмәткәрләре дә, ГИБДД. Ул инде экскурсия әзерләүче организация аша, анда класс җитәкчесе, инструктаж үткәрә, анда бала санына карап, 2 сопровождающий булырга тиеш. Һәм инде аларны шул автобус белән без рөхсәтләр алып, юлга музейларга җибәрәбез инде. Бу фикерне дәвам итеп тагын бер нәрсә турында, бер проектыбыз турында әйтәсем килә. Узган ел Мәгариф министрлыгына дәүләт тарафыннан махсус акча бүлеп бирелде. Ул татар спектакльләрен карар өчен балаларны районнардан чакыру иде. Менә безнең республикабыз күләмендә татар телендә эшләп килүче барлык театрларда үз төбәкләрендә булган, күрше районнарда булган балалар өчен татар телендә спектакльләр тәкъдим ителәр. Балалар бик теләп катнаштылар бу проектта. Балаларыбыз өчен тагын нинди мәдәни чаралар булганын без рекламадан соң ачыкларбыз, бездән аерылмагыз. Таян ноктасы студиясында укучының мәдәни көндәлеге дигән зур проект турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Тапшыруның беренче өлешендә безгә дә бераз шелтә булган иде Луиза белән. Әлегә хәтле белмәгәнсез 8 ел буе барган проектны дип. Минем дә сорауларым бар җәмәгать. Менә бу порталга килсәк, билгеле беренче, 4нче сыйныфта укучы балалар ул кадәр инде әле фикерләрен формалаштырып, төгәл сүзләр белән язып та бетермәскә мөмкин. Анда инде әти-әниләр булыша, монысы табигый әйбер. Ләкин фотографиялар куялар бит инде порталга. Һәр бер фотографиядә әлеге дә баягы укучының мәдәни көндәлеге дигән менә шул китап дип әйтим мен инде, кагаз Ленин һәйкәле ярындамы ул бала менә шулай итеп тоткан, шуның белән төшә. Музей каршында ул шулай итеп тоткан, төшереп куйганнар. Бу теге мәдәният йортлары ачылып биргән шикелле. Кайсы вакытта? Бәлки форматтыр шундый. Белмим, ләкин шул дәрәҗәгә барып җитте. Минем күңелне иң нык күтәргәне бер бала, бер егет аквапаркка барган. Аквапаркта ул плавкидан басып тора, бассейн ярында һәм кулында нәрсә дип уйлыйсыз? Мәдәни көндәлеге һәм аны менә бик теге әйтик инде әти-әнисе алдан ук күреп, аны пакетка да салып куйганнар чыгылмасын өчен. Катнашып мәдәни көндәлеккә.
Ни өчен менә шундый форматта бара? Бу теге бер төрле әйдәгез, мәдәни көндәлекне күрсәтегез, кая барсагыз да шуны тагыз дип бер төрле мәҗбүр итеп тору түгелме? Әти-әниләр дөрестән дә менә шул сәбәпле барабыз дип баралармы? Әйе, беләсез, мотивация менә сез дөрес сорау бирдегез, мотивация нидән дип. Менә сез әйттегез, урманга утын алып барган кебек диярсең. Алып барырсың монда, чөнки алар менә күбрәк төшкән сайын, күбрәк мәдәни чараларда катнашкан сайын, алар төрле призлар алалар. Анарсын президентыбыз белән очрашалар, республика чыршышында катнашалар. Алар әлеге республика чыршышында Рөстәм Нургалиевич катнашкан чараларда катнашу өчен нәрсә генә плавкада да төшәләр, Ленин янында да төшәләр, китапханәгә дә алып баралар китабын күтәреп. Менә хәтта узган елны безнең дәүләт җитәкчеләренә дә бик зур рәхмәт, әлеге проектны Мәдәният министрлыгына да, Мәгариф фән министрлыгына да бик зур рәхмәт, әлеге проектны күтәреп торган өчен. Узган елны безнең иң актив балалар, әлеге порталда катнашкан иң актив балалар Рөстәм Нургалиевич Минниханов белән президентыбызның резиденциясына килеп, аның белән бергә аралашып, аның эш урыннарын карап, Рөстәм Нургалиевич белән хәтта очрашып, танышып сөйләштеләр. Порталдагы менә 85 мең дигән сан, ул аз сан түгелме 8 ел эченә? Бүгенге юк, 20 миллионнан артык карау теркәлгән. Бүгенге көндә инде 90-га якын бала теркәлгән әлеге порталда. Бу аз түгел, бу күп, чөнки алар бу бит порталдан менә мәсәлән, мин 4-нче сыйныфка кадәр укып бетереп чыгып киттем икән, менә хәтта әлеге балалар да әлеге проекттан китмиләр. Алар менә бердән алып 4-нче сыйныф башлангыч балалар өчен волонтер булып торалар. Алар белән бергә чараларга йөриләр, алар белән бергә танышалар. Хәтта ата-ана комитеты да бездә бар. Алар шулай ук үзләренең чараларын үткәреп, балалар белән бергә төрле кызыклы чараларда, мәдәни чараларда катнашалар. Кайсы мәктәпләр аеруча актив, син хәзер әйтә аласың аларны? Беләсеңме, белмисеңме? Мин әйтер идем, Луиза, әмма аерым гына ниндидер мәктәпне аерып әйтәсем килми, чөнки республика буенча бөтен республикадан да 1-2 бала иң актив катнашучы балалар бар. Менә бу кемнән тора? Бу син әйтеп киткән, без әти-әниләрдән генә торамы, әллә бу укытучыдан торамы? Бу укытучының үзеннән дә, әти-әнидән дә күп, миңа калса әти-әнидән дә, чөнки безнең әти-әни комитеты бар. Алар һәр даим менә әлеге бөтен проектта катнашып киләләр. Үзләре балалары гына түгел, балалар белән бергә үзләре шулай ук катнашалар. Аларның үзләренә дә кызык. Баланың хәтта әлбәттә инде үзеннән дә тора. Кемдер менә Рузилә ханым да дөрес әйтеп китте, кемдер белә ниндидер проект турында, кемдер кызыксына, кемдер теле Рөстәм Нургалиевич белән очрашырга, кемгәдер ул гомумән кызык түгел. Кызыксынулар бөтенлеккә булырга мөмкин. Әйе, әлбәттә. Шул ягы бар, тагын мине аптыраткан әйбер шул булды. Әлбәттә эштәлекле һәм кирәкле проект, зур проект. Ләкин ни өчен менә шушы 1-нче һәм 4-нче сыйныфлар дәрәҗәсендә генә калды икән ул? Аннан соңгы балаларны да җәлеп итү турында бер төрле фикер булмадымы бу проектны булдырган вакытта? Рузилә ханым, сез хәтерлисез ул заманнарны? Аны беренче башланганда ул гомумән беренче класслар өчен генә дневник первоклассника иде ул мин белгәндә. Аннары ул булай да 4-нче класска җитте. Ни өчен алга таба бармады? Бит саулыкны шул 5-нче класстан соң үстерү кирәктер. Алай гына да түгел, беләсең, 1-4 сыйныфка кадәр әгәр дә без уку программасын алып карасак, анда мәдәниятка, тарихка караган бер генә дә дәрестә бер нинди материал бирелми дисәк була. Бар ул әйләнә тирә дөньяда, әмма анда Татарстанга кагылышмый, ул инде Россия күләм мәдәниятенә кагылышлы. Мәдәниятка кагылышлы бердән алып 4-нче сыйныфка кадәр нинди программада, нинди уку көтү асбабында я булмаса дәреслекләрдә информация бар, мәгълүмат бар балаларга. Андый мәгълүмат юк. Инде 5-нче сыйныфка килсәк, анда Татарстан тарихын өйрәнәләр, татар халкы тарихын өйрәнәләр. Анда барбер мәдәниятка алар үзләре белеп, күреп беләләр. Укыту процессында булган пробелны ничектер каплауына, ябуына. Әлбәттә. Айдар, менә мондый проектлар белән балада мәдәни чараларга кызыксынуны уятып буламы һәм зәвыкны үстереп буламы? Менә мондый көндәлекләр белән. Кызыксыну үстереп уятып була, әлбәттә, чөнки көндәлек бит инде аның механизмы бит инде геймификация корылган, уенга корылган. Димәк, син бар ул үзенә күрә бер КВС-тан ахыргы максаты бар президент белән очрашу. Әлбәттә, 85 мең баланың барысы да президент белән күрешергә дигән максатны куймый, ләкин арада шуннан да андай менә максатны куючылар бар. Меңләгән бала шундый бүләк өчен, башка бүләкләр өчен кызыксынып бу бер нәрсә эшләячәк. Кайбер балаларның калана сингән ул теге ярыш азарты бар анда. Шуңа күрә кызыксыну уяначак. Зәвык мәсьәләсе
мәсьәләсе ул әлбәттә ансый инде тора мәдәни оешмалардан инди программалар тәкъдим итәбез. Чөнки бала бит ул музей каршына килеп басып та фотога төшергә мөмкин, эченә кермичә. Эченә кергәч мөхәррир суктырып чыктырырга мөмкин. Менә без анда кергәч инде нәрсә тәкъдим итәбез? Музеймы, театрмы, башка оешмамы? Ансый инде бездән тора. Монсында без менә музей оешмаларында төрле акцияларында кызыклы, актуаль программалар тәкъдим итәргә бурычлыбыз. Иң мөһиме бу проект музей ишек төбенә балаларны китереп бастыра. Төркеме белән аннан соң инде музей хезмәткәрләренең креативлыгыннан тора. Фаяз әфәндедән сорыйсы килә. Геймификация турында әйтелде. Дөрестән дә менә ул төрле ярышлар, менә ул аралашу, социаль челтәр элементлары кертелгән порталга. Кызганыч, ләкин бу порталга караганда көчлерәк дөнья күләм социаль челтәрләр бар. Һәм сер түгел, беренче сыйныфтан башлап балалар шунда башларын күтәрмичә утырырга мөмкин инде. Баланы менә килде китте күрсәткән видеолардан менә шушы юнәлешкә кертеп җибәрү бүгенге көндә авыр микән шул укытучы буларак, инде мәктәп директоры буларак менә бу якка да карагыз әле. Монда тарих бар бит, монда музей бар бит, театрлар бар бит. Теге һаманда нәрсәдер ашап утырган кешене генә карамагыз әле дип. Шунында бу бит инде суд суем. Монда балалар кая җигенләр шунда тартыла. Монда бит инде культура, мәдәни көндәлек ул культурага баланы тәрбияви рәвештә китерү. Төрле видео, төрле социаль челтәрдә карап, без менә шул тәрбияви яктан карарга тиеш моны. Бер яктан авыр булса да, икенче яктан аны эшләргә кирәк. Без балаларны культурага, мәдәнияткә өлгертергә тиеш. Аларның үз фикерләрен чыгара белергә дөрес рәвештә һәм инде матур иттереп сөйләм телендә русчамы, татарчамы үз фикерләрен матур иттереп яза белергә тиеш, өйрәтергә тиешбез. Бүгенге көндә килгәндә, шуннан да бу безнең TikTok дибез интернет социаль челтәрләр, анда кызык, балалар өчен кызык видеолар, но әлбәттә аны бит инде ата-аналар да белә. Без эшләмәсәк, ата-аналар белән бергә, класс җитәкчесе белән, мәктәпләр, балалар белән, мәдәният, музейлар белән эшләмәсәк, кем эшләячәк аны? Без аны эшләп, аларны максатын уятып, аларның театрга кемдер ярату уятырга мөмкин, музейларга, төрле шәһәрләрдә экскурсия карарга уяту мөмкинлеге бар бездә. Һәм без аны эшлибез, һәм инде бу Пушкинские картада мәдәни школ укучының мәдәни көндәлеге дә монага яхшы нәтиҗәләргә китерер дип ышанып калабыз. Менә оештыручыларны тагын бер кат искә аласы килә, ул Татар мультфильм оешмасы, ул Мәдәният министрлыгы һәм Мәгариф министрлыгы. Менә бу өч почмакта дип әйтик, сезнең вазифа нәрсәдә? Алар уйлап табалар, Мәдәният министрлыгы инде тәкъдим итә ул мәдәни чараларны әсис. Әлбәттә, безнең максат шушы проектны тормышка ашырганда балаларның фикерләү сәләтен үстерү, аларга беренче чиратта әти-әниләре белән берлектә мәдәни учреждениеләрне булдыру. Булардан тыш тагын әйтәсем килә, менә сез сорау биргән идегез, бу турыда кем әйтергә тиеш балаларга дип. Әлбәттә укытучы әйтергә тиеш. Ләкин бер укытучы гына бу проектны, проектның исеме төгәл исеме мәдәни белем бирү проекты дип атала. Музейга да, театрга да бара алмаячак. Шуңа күрә без әти-әниләрне дә җәлеп итү максатыннан бу проектны тормышка ашырабыз. Аннан соң әти-әниләр тагын бу мәгълүматны каян алалар дигән сорауга шуны әйтер идем. Мәгариф һәм фән министрлыгы каршында ата-аналар советы эшләп килә. Ата-аналар советы елга 4 мәртәбә утырыш үткәрә. Менә соңгысы аның 28 октябрьдә булды. Шушы утырышта менә безнең бу проектны укучының мәдәни көндәлеге дигән сорауга багышлаган идек. Анда Мәгариф министрлыгы вәкилләре дә, Мәдәният министрлыгы вәкилләре дә, Татар мультфильм вәкилләре дә булды. Без менә әти-әниләргә шушы мәгълүматны җиткердек. Яхшы. Инде тапшыруны йомгаклап, шундый сорау бирәсе килә. Рузилә ханым, сезгә мәктәп яшендәге, бигрәк тә башлангыч сыйныфта укучы балаларны мәдәният юнәлешенә, сәнгать юнәлешенә зәвык белән карарга өйрәткәндә нәрсә таян ноктасы булырга мөмкин? Профессионал оешмаларга килсеннәр иде, балаларны алып килсеннәр иде. Менә бу аквапарк минем күңелемдә калды. Ну, бу котышкыч бит инде, бу маразм. Нишләп шул дәрәҗәгә барып җитә һәм нишләп оештыручылар моны рөхсәт итә? То есть, әгәр мәдәниятка кагылышы булмаган урынга аны күтәреп килүне әйтәсез. Мәдәнияте кагылышы булмаган урынга һәм
попсовый концертларга да йөртмәсеннәр иде баланы. Ә профессиональ театрларга, профессиональ музейларга, в общем, профессионаллар оештырган мәдәни чараларга бару турында гына сүз барсын, маразмга барып җитмәсен иде зинһар. И тагын бер теләк, гафу итегез. Менә бу президентка очрашуга килгән балаларның бөтенесе гадел юл белән сайланамы икәнен дә контрольдә тотыгыз әле. Директор баласы гына, глава баласы гына ләкмиме анда чынлап та менә добросовестны үзе йөргән балалар гадел юл белән ләгәме. Вакытыбыз бик аз, шуңа күрә алсуга җавап бирер өчен вакыт калдырыйк. Беренче не сорауыгызны аквапарк турында истә калды дигез. Бу бит аквапарк мәдәниятка гына кагылышы булмаса да, бу бит спорт. Ул үзенең урамда йөргәнче, ул үзенең спорт, мәдәни дневник булса да, ул спортка да, ул мәдәниятка да, ул үзен тотышына да, ул үзен сәламәт тормыш алып баруына да карарга тиеш. Ул мәдәниятка гына кагылып калырга тиеш. Бик зур рәхмәт кызганыч, безнең туры эфир, шуңа күрә без тәмамларга мәҗбүр. Мин шәхсән йомгаклау сүзләренә килгәндә Розилә ханым белән 100% килешәм, һәм зур итеп мөхөр куям. Инде теләгән кешегә чыннан да бүгенге көндә югары зауыклы мәдәни чараларга йөрү мөмкинлеге бар, җәмәгать. Мин киресенчә алсы белән килешәм. Ничек кенә булмасын, мәктәп еллары ул безнең имтиханнар һәм инде 45 минутлык дәресләр белән түгел, әнәк менә күмәк бәйрәмнәр, экскурсиялар, сәяхәтләр белән истә кала. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.